Так. Окей, Google. Барма синим окей. Бар, идем, басам. Окей, Google, скажи, пожалуйста, как называется крышка самовара, самая верхушка? Колпачок, что ли? Колпачок мыны? Ола колпачок түгілдір енді. Ну вот, молодцы. Selam dostlar. Сәлем, дуслар! Нихаят біз сіздің білән өзіміздің каналыбызда яңадан көріштік. Біз сізні бик сағынған едік. Шуңа күрә менә бүген кич белән кайткач, гастрольләрдән соң балалар белән, әниләр белән барыбызда өмә ясарга булдык. Бүген без сезнең белән рәхәтләнеп пилмән ашып пешерәсебез килә, пилмән ясыйсыбыз килә. Әйдәгез безнең белән, безгә кушылыгыз. Безнең якларда пилмәнне бик яратып эшлиләр, бик яратып ясыйлар һәм бик яратып ашыйлар да. Чөнки пилмәнне бездә инде менә ун бөртекләп кенә түгел, тау белән пешереп куясың, ашап бетергесез тәмле була ул. Шуңа күрә менә без дә сезгә үзебезнең якларда булган рецептлар белән бүлешәсебез килә. Безнең якларда ничегрәк пилмәнне пешерәләр микән, ниндирәк итеп ясыйлар микән, без барысын да бүген сезнең белән бергәләп ясарбыз, сөйләшербез. Шуңа күрә әйдәгез безгә кушылыгыз. Безнең гаиләдә бу инде гадәткә кергән. Без инде кичкенәдән бирле әниләр безне үстергәндә истә җомга көне җитсә, ял көннәре җитсә, безнең иң беренче пилмән ясыйбыз һәм мунчаяга идек. Шул менә иң зур бәйрәм иде безнең өчен. Шуңа күрә бу традициялар безнең хәзер инде балаларыбыз үсеп килә. Без онытмаска тырышабыз. Балалар ярдәм итәргә телиләр. Хәтта кухняга да сыймыйбыз, дуслар, күрәсезме? Без күпләр. Гадәттә безнең әни камырны ясый, җәеп тора, кисеп тора, безгә биреп тора. Ә без инде тиз-тиз генә ясап, бер савытка җыеп барабыз. Һәм шуннан соң инде пешерә башлыйбыз. Әйдәгез, вакытны сузмыйбыз, башладык. Менә камыр инде әни әзерлей дә башлаган инде. Әни, әйдә сине бу яккарак монда калдырабыз. Монда безнең кичкенә кулинарлар бүген безнең белән. Ул бигрәк тә балаларга ярдәм итә, менә кулаша шушы дөньяны сизәргә, дөньяны күрергә, тәмнәп карарга, тотып карарга дигән кебек. Шуның белән алар үсәләр дә. Бездә инде качандыр әниләр пилмән ясаганда кичкенә чакта һәрвакыт бөтен нәрсәне үзем дип тора идек. Шуңа күрә аларга инде бүген урын бирәбез кухняда эшләргә. Әни безнең камыр җәя, ә без сөйләшеп алыйк әле шул арада. Әни, исеңдәме, элек без камырны нәрсә белән кисә идек? Самоварның иң өсте менә. Дуслар, менә безнең традиция буенча без аны һәрвакыт менә шушы самоварның иң өсте бар бит. Менә шушы әйбер алына, дуслар. Һәм шуның белән бик җайлыгын әйтеп алып, шулай кисергә бик җайлы. Шуның белән эшләйдек. Картаниләрдән, картатиләрдән килгән самовар, шуңа күрә ул лайыклы ялда. Без аңа шулай матур итеп карап кына торабыз. Ә хәзер без үзебезгә җайлы бер япкач белән генә кисәбез аны. Әнинең кулы очып кына тора. Камырның рецептын сөйләп тормыйбыз инде, дуслар. Үзегез дә беләсез. Беренче камырлар килде. Дуслар, хәзер мин бер пилмәнне бездә ничек ясыйлар, шулай ясап күрсәтәсем килә сезгә. Кырларын матур итеп шулай кыстырып, ике кат. Иң мөһиме, без пилмәнне менә булай ишенә бүкмибез, ә пилмәнне менә шушылай киенә калдырабыз. Ни өчен? Аның бар үзенең серләре. Чөнки пилмән пешкән вакытта, улым, хәзер шулпасы аның ишендә кала диләр бездә. Шуңа күрә алай тәмлерәк була диләр. Шуңа күрә пилмәнне бездә шушылай гына менә бүтән киенә генә калдыралар. Үзенә күрә бик матур килеп чыга. Аннан соң пилмәнгә килгәндә, бездә пилмәннәрне төрле әйберләрдән ясыйлар. Мәсәлән, безнең картати кәбестә пилмәне ярата иде бик. Кәбестә пилмән ясаганда истәде. Син ясадыңмы, улым, моны? Менә нинди карагыз әле, Самир ясаган. Күрсәт әле, улым. Улым минем пилмән ясарга өйрәнде. Ай, молодец минем улым. Ха, Самирга да бирик әле тагын берне. Әйдә, улым. Әйдә, син безне узасың хәзер. Так, на старт. Внимание. Камила, давай, марш. Ох, Камиланың нинди матур булган, карагыз әле, Камила. Мысы Камиланыкы.
Кай карыйм әле. Ай. Бу пилмәннәр белән выставкага барырга кирәк. Ашыкма, яме. Менә сезнең бу камырларыгыз узак ятса, өстеннән бассагыз, ул ябыша. Шуңа күрә сез аларны берәм-берәм салып куйыгыз, ярыймы? Камила, сиңа әйтәм. Менә берәм-берәм айырып куйык әле. Әле Камиланың ничек пилмән ясаганын карагыз әле. Кызым, матурмы? Камила, син пилмән ясаганың бар имы моңарчы? Бар. Кайда ясаганың бар и? Картан иләрендәме? Өйдәме? Иде. Өйдә ясаганың, молодец. Дуслар, сез миңа лайк куйыгыз. Без пельмен яратабыз. Үтемле. Пилмәннән башка бер нәрсә ашамый да әле ул безнең. Әни, истәме, элек мин кичкенә идем әле ул вакытта. Кызыклар була иде инде. Пилмен арасында менә камыр саласыз шикелле. Шуны искә төшерәсе килә. Монда бүген Самирда менә пәрәмәч ясап куйган монда. Кемгәдер әлегә. Пельмен ясаганда сиздермей генә ит урынына он салабыз да эченә. Он белән ясыйбыз, туз салып ясап куябыз. Кайсысына күмер салып. И аша пешерәбез инде. Пешергәч ашаган вакытта шул Камырлысы әләксә. Кешегә эләгә. Шул инде камырлы кеше кычкыра инде мин. Вот мен камыр ашадым. Камыр ашаган, камырлысы эләккән кеше бай була инде. Бай кешегә эләгә ди. Туз салган эләксә, кирингә ашап куя. Сиздермәскә тырышаны. Сизәбез инде күп кешене. Кайсы сизмидә каласың? Туз эләксә нәрсә була иде әле инде? Туз эләксә, усал ашы телле була инде. Усал кеше. Була бурычлысы йөрәгендә ашы теллерәк буладыр. Күмер салалар, күңеле андый кешенең Кара күңел. Кара күңелле була инде. Шулай кызык булсын дип шундый ясап ясыйбыз. Хәзер андый традициялар юктыр инде. Шикәр салганнар юкмы? Шикәр дә салабыз, баллы телле, матур, Тәмле телле кешеләр гәләр. Пилмәнгә бөтен җирдә, төрле җирдә төрлечә карыйлар. Мәсәлән, Татарстанга килгәч инде мин беренче тапкыр кияү пилмәне дигән сүз ишеттем. Һәм инде ул кияү пилмәнен күргәч, чыннан да сокландыргыч, бик матур, кичкенә генә, уймак кына, кичкенә бармаклар белән ясалган кебек, вак-вак кына пилмәннәр тезелешеп матур итеп ясап куялар. Һәм чыннан да теге кияү пилмәне дигән сүзне инде мин уйлыйдым, нәрсәне аңлата микән ул кияү пилмәне? Кияү килгәч, кияү иң кадерле кеше иде. Аны килгәч шул хәтлем хөрмәт итеп, аның өчен шул хәтлем тырышып, кичкенә генә итеп, аның өчен ясаган кебек дигән төшенчәне аңлата икән, дуслар. Кияү кеше зур итеп авызын ачып утырып ашамас өчен теге вак-вак итеп кенә, матур-матур итеп кенә ашап утырыр өчен эшләнәдер бәлки. Ансын инде әйтә алмыйм. Әмма ләкин менә кияү пилмәне бар. Ул шундый вак-вак пилмәннәр инде. Күмәкләшеп утырсаң, тизрәгрәк эшләнә. Дуслар, языгыз комментарийларда, сезнең якларда нәрсәдән пилмәннәр ясыйлар? Нәрсә кушып ясыйлар? Нинди кызык-мызыклар ишенә кыстыралар? Шул турыда языгыз безгә комментарийларда. Без дә укыйбыз. Иткә килгәндә фаршны ничек ясыйбыз? Бездә әти фаршны ясый гадәттә. Без бу эшне ир кеше кулына тапшырабыз һәр вакыт ит өчен. Әтинең ясаган ите бик тәмле була. Беренчедән, әти безнең итне 2 тапкыр ит тарткычтан чыгара. Һәм шуңа күрә ул йомшак була, вак йомшак. Аннан соң суган кушабыз. Иткә су сала, сөт салабыз кай вакыт. Йомшак итеп шуны төябез. Туз бар өчен аңлашыла инде ансы. Шулай итеп тәмле фарш була. Фаршы тәмле булса, пилмәне дә бик тәмле була. Ит дигәннән бер анекдот искә төшә әле минем. Шулай итеп кунаклар килгәннәр икән. Авыл өендә инде эшләп кайтканнар. Монда эшче кешеләр кергәннәр инде, кунаклар килгәннәр. Ашап утыралар ди. Тәмле дип әйтәләр ди ашын.
ey mактыйлар ди. Ey ашың тәмле булган, Фатиха ашың тәмле булган дип әйтәләр ди. Малайы, кичкенә малай түзмәгәндә килгәндә әйткән. Конечно тәмле, әни янда 5 кило ит салды бит әйтәләр. Шуның кебек бездә дә ит күп бүген. Бездә пилмәннәрне менә олы итеп ясыйбыз, ите күбрәк булсын, тәмлерәк булсын дип ясыйбыз. Барчагызга исәнлек, саулык теләп, без сезнең белән бүгенгә сау булашабыз. Сау булыгыз.